Сәлам дуслар, хайырлы көннәр һәммәгезгә дә. Ышандырганча бүген миннән сиңа сәлам тапшыруының беренче чыгышы. Студияда мин Галия Гимаддинова. Беренче котлау хаты безгә интернет челтәрләре аркылы Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылыннан килеп җитте. Бүген 2 февраль көнне үзенең матур туган көнен Фәнис Рафик улы Мухаммедов билгеләп үтә. Шул уңайдан аны яраткан тормыш иптәше Римма Камил кызы Мухаммедова, сөекле улы Данис һәм бәләкәй кызы Аминочка котлыйлар. Аларның котлау хатында шундый юллар бар. Яраткан тормыш иптәшем, кадерле әткәебез. Кабат февраль ае җитеп синең туган көнеңне каршы алабыз. Бу матур бәйрәмеңдә сиңа ниләр телиек икән соң? Әлбәттә, иң мөһиме саулык, исәнлек. Янәшә бездә гел булып торуыңны телибез. Сиңа кылган изгелекләрең өчен гел безне яратып, барлык авырлыклардан саклап яшәгәнең өчен рәхмәт әйтәбез. Менә синең туган көнең җитте. Бигрәк матур, гүзәл бәйрәмең. Теләкләрнең сиңа җиткерәбез иң гүзәл һәм иң зур бәйрәмең. Бәхетле бул. Безне шулай һәрчак яратып һәм саклап яшәче. Хәзергедәй яшен сыман үткен, имәндәй нык булып яшнәче. Хөрмәтле Фәнис Рафикович, хатыныгыз сезне бик нык Әнвәр Нургалиевның иҗатын яратучы кеше дип атаган. Шунлыктан музыкаль сәлам буларак, аның башкаруындагы җыр да хәзер сезнең хөрмәткә яңгырар. Туган көнегез котлы булсын. Безнең белән бергә матур җыр тыңларга чакырабыз. Yazlar моңа үзе түгеле, яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда, мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында, яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда. Гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Иңнәрне иңгә куеп атлаганда, бер шатлыкны ике иткәндә, карашлардан аңлап яшәү кирәк, якты киләчәкне көткәндә, яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда, мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында, яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда, мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Мәхәббәт дип янган йөрәкләргә сабырлыкны бирсен бер Ходай. Бергә булуның кадерен белеп, тормыш юлын үтәрбез шулай. Яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда, мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Яратканын, янәшәмдә, яратканын, һәрчак янымда, мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Мин ышанам, гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында.
Менә шулай дуслар, бүгенгегә бары тик бер генә тамашачыны гүзәл бәйрәме белән кытладык. Безгә хатлар язырга онытмагыз. Ә инде тапшыру азагында сезгә иртәгә 3 февраль көненең һава торышы белән дә таныштырып үтәсе килә. Иртәгә дуслар көн болытлы булачак. Кыш көне өчен уртача җылы дип әйтсәк дөрес булыр. Бары 13 градус салкын булыр. Җил көньяктан исеп, һава басымы терекемеш баганасының 752 мм тәшкил итәчәк. Ә бу инде кайбер артык һава торышына сиземле кешеләрнең әзрәк башлары авыртуы ихтимал дигән сүз. Ләкин иң мөһиме өйдәге һава торышы. Гаиләләрегезгә бәрәкәт, исәнлек, саулык теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр хуш сау булыгыз.